بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hürmetli din kardeşlerim biz көңіл ғибадәтләре дигән вағазларыбызның циклларын дәвам итәбез һәм кириш сүздән соң алдагы вағазлардан соң бүгенге көңіл ғибадәтенең иң беренчесе ихлас турында сөйләшебез килә. Әлбәттә, һәрбер мусульман кеше ихлас дигән сүзне күп ишетә. Нәрсә ул ихлас? Аның турында, аның файдасы турында, аның җимешләре турында һәм кеше ничек итеп шушы ихласлы дәрәҗәсенә ирешә ала, шуның турында иншаалла сөйләрбез. Гарәп телендә ихлас сүзе ул халаса, ягъни сафлык мәгънәсен бирә. Чистарыну, bir әйберне паклау дип атала. Яки аны мәсәлән шүпләр берәр нәрсәгә төшкән булса, мисалы өчен сөт өстенә шүп төшкән булса, син аны süзәсең. Менә бу чиста сөт ул ихлас була. Шулай ук бал суыртканнан соң, бал кортларыннан бал айырганнан соң, син аның өстендә шүпләр була. Süзгәч, менә бу саф бал, чиста бал ул ихлас бал дип атала. Bu ихлас. Ягъни гарәп телендә ихлас сүзе бүтән башка әйберләрдән чиста булган чисталык мәгънәсен бирә. Ә инде динебездә ихлас дигән сүз нәрсә ул? Ул таухид кәлимәсе. Бер Аллаһка гына гыйбадәт кылу. Ягъни ихлас рәвештә ла илаха илляллаһ дип әйтәбез. Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк. Ягъни бер Аллаһка гыйбадәт кылу. Ул ихлас сүзе, ихлас кәлимәсе. Иман кәлимәсе. Шулай ук аның ягъни монда рияны калдыру. Ягъни син гыйбадәтне башкарасың икән, бер Аллаһ ризалыгы өчен башкарасың. Бер Аллаһ ризалыгы өчен. Рия анда юк. Рия кеше күрсен өчен түгел. Башкалар күрсен өчен түгел, башкалар мактасыннар өчен түгел. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, ихлас ул гамәлне, бүтән гамәл, башка төрле гамәлләрдән чистарту. Ягъни кешенең күңелендә фақат Аллаһ булырга тиеш. Ул нәфсе өчен түгел. Ягъни нәфсе теләгән өчен түгел, кешеләр мактасын өчен түгел, яки кешеләрнең гаепләвеннән куркып түгел, яки аларның малларына ирешү максаты белән түгел. Нинди гамәлгә, нинди тышкы тәэсир итә ала, бөтенесендәген читләштереп, фақат бер Аллаһ ризалыгы өчен кыла. Ягъни намазын Аллаһ ризалыгы өчен кыла. Садаканы Аллаһ ризалыгы өчен бирә. Мәчетне Аллаһ ризалыгы өчен сала. Изгелекне Аллаһ ризалыгы өчен эшли. Ягъни нәфсе өчен түгел. Менә кай вакытта кайбер кешенең күңелендә була. Менә яхшылык эшләү күңелендә бар. Ул аны эшли. Әмма ләкин Аллаһ ризалыгы өчен булмаска мөмкин. Хәтта кайбер имансыз кешеләр дәген яхшылыкны эшлиләр. Изгелекне эшлиләр, ул әйбәт. Ләкин әгәр дә кеше иман китермичә, Аллаһ Тәгаләне танымыйча, Аллаһ ризалыгы өчен эшләмәсә, ягъни Аллаһка гыйбадәт кылучан булмаса, бу дөньяда ул изгелек кыла икән, Аллаһ Тәгалә аңар бу дөньяда бирәчәк. Ахирәттә аңар булмаячак. Шуңа күрә инде мусульман кеше ул гыйбадәтне дәген, ул изге гамәлләрне бер Аллаһ ризалыгы өчен башкара. Чөнки гыйбадәт мәгънәсе киң мәгънәдә. Ягъни Аллаһ Тәгалә сөйгән, яраткан сүзләр булсын, гамәлләр булсын, бөтенесе дәген ул гыйбадәт дип атала. Шуны кеше фақат бер Аллаһ ризалыгы өчен башкара икән, ул ихлас рәвештә башкарган була һәм шуның өчен иншалла савапка өмет итә. Ихласка охшаган башка сүзләр бар. Мәсәлән, сыдык дип атала. Ялганламау, тугры булу. Ягъни кеше иман китергән кеше ул иң беренче рәвештә, ягъни ялганнамыйча иман китерергә тиешле.
Ул башкаларына ялганламый. Ул үз-үзендә ялганламый. Ул Аллаһка шанып, чын шану белән ышана. Ул һәм бу шануында ул ялганламый. Ул тугры шунда. Чөнки менә бу диннең нигезе. Шану булырга тиеш кеше нәрсә әйтсен өчен түгел, башкалар бөтен кеше мусульман, мин дәген мусульман булам дип түгел, әмма ләкин мин чын күңел белән ышанып, алдамыйчы, алдаланмый кеше. Менә бу сыдык дип атала. Һәм шушыңа ихлас корылган. Ихлас белән шушы сыдык, тугрылык ул бергә килә. Ягъни кеше шушы иман кәлимәсен әйткәндә, ла илаха иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ кәлимәсен әйтә икән, ул чын күңелдән. Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк дип әйтә. Ла илаха иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ. Һәм Мухаммад пәйгамбәр Аллаһның кулы һәм илчесе дип әйтә. Ягъни ышанып әйтә. Шулай ук бар кулланыла насихат дигән сүз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның бер хадисендә килә, пәйгамбәрбез әйтә: "Ад-дину насиха" ди. Динул насихат, динул насихат, динул насихат дип 3 тапкыр әйтә. Сахабалар кемнәргә соң дигәч, лиллаһи ва ли расулихи ва ли китабихи ва ли аимматил муслимин ва гамматихим диде. Аллаһка диде. Иң беренче насихат Аллаһка диде. Аллаһка насихат ничек була? Ягъни шушы ихлас белән бергә тоташкан. Ягъни ичкерсез рәвештә насихат була. Ягъни Аллаһка син иман китердин ичкерсез, чын ихласыннан. Һәм син гыйбадәт кыласың шулай ук Аллаһ ризалыгы өчен. Бер кеше күрмәгәндә дә син гыйбадәт кыласың. Үзең генә калганда дагы син 5 вакыт намазларыңны укыйсың. Ярар, мине кеше күрми дип калдырмыйсың. Рамазан айы уразасын, фарыз уразаны син тотасың. Һәм шулай ук башка изге гамәлләрне бер Аллаһ ризалыгы өчен эшлисең. Менә бу ичкерсез гыйбадәт була. Шуңа күрә, менә бу 3 сүз алар бер-берсенә бәйле. Насихатлы булу, тугры булу, ялганламау, ихласлы булу, алар шушы күңел гыйбадәтенә бәйле. Ягъни күңелгә бәйле. Кешенең күңелендә Аллаһ Тәгаләгә ышануы нинди дәрәҗәдә. Менә шушы 3 сүз алар бер-берсенә бәйле. Алар бер-берсенә бәйле һәм аларның тоташ мәгънәләре бар. Инде без әгәр дәген ихласның әһәмиятенә килсәк. Әлбәттә, ихласлы булу ул динебездә әһәмиятле урын алып тора. Чөнки ул диннең асылы. Ихласлылык диннең асылы һәм без әйттек, ла илаха иллаллаһ шушы иман кәлимәсе шушыңа корылган. Чөнки ихласның капма каршысы ул ширк, Аллаһка тиңдәшлек кылу. Күфрлекнең капма каршысы ул тәкәбберлек, Аллаһка буйсынмау, Аллаһ Тәгаләгә шанмау. Кем Аллаһка шана һәм шулай ук Аллаһ белән бергә башка әйберләргә дә гыйбадәт кыла икән, ул ширк кылган булып санала. Шуңа күрә ихлас ислам дине корылган шушы Аллаһка итаат итүгә. Бер Аллаһка гыйбадәт кылырга, бер Аллаһка буйсынуга корылган. Һәм ихлас ул фитри иманга бәйле. Кешенең фитраты ихласлыкта. Шундый риваят бар, Гумар радиллаһу анху Муаз ибн Джабал исемле сахабадан сорый. Бу уммәтнең асылы нәрсәдә дип әйтә. Нәрсәгә корылган шушы уммәт ди, ягъни ислам дине нәрсәгә корылган ди. Муаз радиллаһу анху әйтә, 3 ди. 3 әйбергә корылган ди. Һәм шулар кешене коткара дип әйтә. Беренчесе ихлас дип әйтә. Ул фитрат ди. Фитрат Аллаһ аллази фатара ан-наса алейха. Ягъни кешеләрне Аллаһ Тәгалә фитри иман белән бар итте. Ягъни алар асылда бер Аллаһка гыйбадәт кылырга тиешле. Бер Аллаһка, ягъни аларның шушы күңелләренә ул салынган, ул асыл булып тора. Беренчесе ихлас ди. Икенчесе намаз ди. Шушы диннең асылы намаз дип әйтә. Шушы безнең милләтебезне саклый торган, динебезне саклый торган әйбер ул намаз.
Üçüncüсі таға деп әйтә, буйсыну деп әйтә. Һәм бу кешене саклый ди. Җәмгыятьтә саклый, ягъни кеше җитәкчегә буйсына. Хаклыкка итагать итә. Итагатлылык кыла, ул кешеләр белән бердәм була. Менә шушы кешене саклый. Адашудан саклый, төрле юллардан тайпылудан саклый. Ягъни мусульман кеше ул башкалар белән бердәм булырга тиешле. Ягъни ниндидер адашу юлларына, адашу төркемнәренә кирип китәргә тиеш түгел. Менә шушы өч нәрсәгә корылган. Ягъни ихласлылык, намаз һәм итагатлылык дип әйтә. Шуңа күрә менә шушы ихлас ул нияткә кайта. Ягъни ул кешенең асылда ниятендә. Ихласлылык ул кешенең күңелендә һәм ниятендә. Һәм кеше бер гамәлне нинди ният белән башкара. Менә шушы ниятне ул һәр вакыт өйрәнергә һәм төзәтергә тиешле. Кайбер галимнәр әйткәннәр, булсын ие дип әйтә шундый укытучылар, алар башка фәннәрне өйрәтмәсеннәр, ләкин менә шушы ният фәнен, ихласлы булуның фәнен өйрәтсеннәр иде. Чөнки кешеләргә менә шушы ниятләрен дөрес булмау сәбәпле аларның хаталары китә ди. Ниятләрне һәр вакытны дөресләп торып, кешеләрне өйрәтеп торсан ди, ул бик файдалы гамәл булыр дип әйтә. Кеше дөрес ният белән һәр бер гамәлен башкарырга тиешле. Шуңа күрә ихласлы булу ул гамәлнең рухы булып тора, җаны булып тора. Ягъни әгәр дәген син бер гамәл башкарасың һәм анда ихласлылык булмаса, ул Аллаһ ризалыгы өчен булмаса, аның ул гамәлнең җаны булмый. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вaqadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an mansura." Без дип әйтә, иман китермәгән кешеләрнең гамәлләренә алар ихлас белән эшләмәделәр. Ниндидер бер дөньяви максат белән эшләделәр, аларның гамәлләренә килдек, һәм аларның гамәлләрен тузан бөртеге иттек дип әйтә. Ягъни иман китермичә эшләгән кеше бу дөньяда ала үзенең изгелеге өчен, ләкин ахирәттә аның изгелеге калмый. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Лияблуакум айюкум ахсану амала." Сезне сынар өчен, ягъни бу дөньяны бар итте, сезне сынар өчен кайсыгыз яхшырак гамәлле икәнен ди. Кайсырак яхшырак гамәлле? Яхшырак гамәл ике була. Ике нәрсәгә корылган була. Беренчесе ихлас, икенчесе дин кушканча эшләү. Ягъни пәйгамбәребез өйрәткәнчә эшләү, менә шушы яхшы була, яхшы гамәл була. Хәтта бер галим әйтә, әгәр дә кеше дип әйтә гамәл кыла икән ди, ихлассыз, дин кушканча түгел, ләкин ул эшли дә эшли, үзечә эшли. Ул мусафир кеше капчыкларын балчык тутырып барган шикелле дип әйтә. Ягъни мусафир кешегә бит инде ком кирәк түгел, балчык кирәк түгел, аңа ризык кирәк. Ул балчык күтәреп, ком күтәреп барган шикелле мусафир. Ягъни кыямәт көнендә син күп гамәлләр белән капчыкларын күп булыр, барырсың, әмма ләкин алар берсе дә файда китермәс. Шуңа күрә кыямәт көнендә безнең гамәлләребез файда китерсен өчен кеше гамәленә игътибар итәргә тиешле. Ничек ул аны кыла? Шуңа күрә борынгы галимнәр әйткәннәр, кыямәт көнендә нинди генә гамәл булмасын, хәтта кичкенә булса дагы, анда шушы гамәлләр өчен ике сорау булачак дип әйтәләр. Лима ва кейф? Ни өчен һәм ничек? Ни өчен син бу гамәленне башкардың? Һәм ничек башкардың? Менә шушы ике сорау. Ни өчен, ягъни? Нинди ният белән? Нәрсә өчен эшләдең син бу гамәлне? Аллаһ ризалыгы өченме? Яки башка кеше күрсен өченме? Кешеләр мактасын өченме? Нәрсә өчен эшләдең? Шушы сорауны хәзер бир. Кыямәт көнендә чөнки соралачакбыз. Һәм ничек эшләдең? Дин кушканчамы? Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә өйрәткәнчәме? Пәйгамбәребез безгә ничек өйрәтеп калдырганчамы? Галимнәр пәйгамбәребезнең сүзләренә таянып, китапларда аңлатып биргәнчәме? Яки үзенчәме? Ярамаган тагы. Дип үзенчә эшлисеңме? Шуңа күрә, менә шушы ике сорауны онытмаска кирәк. Ни өчен һәм ничек?
Һәр бер гамәл турында соралачакбыз. Әгәр дә без Коръән һәм Кәрим, Коръәнгә һәм хадисләргә карасак, анда ихласлыкка бәйле булган аятлар һәм хадисләр бар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фад'уһу мухлисина лаһуд-дин." Бер Аллаһка гыйбадәт кылыгыз, ихлас динне тоткан рәвештә дип әйтә. Ихлас рәвештә динне тоту ди. "Ва-ма умиру илля лиябудуллаһа мухлисина лаһуд-дин." Аллаһ Тәгалә алдагы өммәтләргә, алдагы кавымнәргә әмр итте фақат ихлас рәвештә динне тотырга. Һәм башка аятлар. Хәтта шайтан, менә шайтан Аллаһтан рөхсәт сорагач калырга. Искәрмә кылды ихласлы кешеләрне. Ягъни адаштырам диде, ләкин искәрмә кылды ихласлы кешеләрне. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa 'ibadaka minhum al-mukhlasin." Шайтан әйтте: "Синең гыйззәтең белән ант итәм ди. Мин аларны барсын да адаштырачакмын, илля мәгәр ихласлы бәндәләрне адаштыра алмамын" дип әйтә. Ихласлы бәндәләрне адаштыра алмамын ди. Ягъни әгәр дә кеше ихлас булса, тугры булса, шайтан аны адаштыра алмый. Әлбәттә, моның турында иншалла киңрәк сөйләрбез. Ягъни ихласлыкның файдасы. Әгәр дә кеше ихлас булса, Аллаһ Тәгалә аны саклый. Коръән Кәримдә булган аятлар шушы. Һәм башкалары да бар. Ә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның хадисләрендә бик күп хадисләр бар. Мәсәлән, иннамал аъмалу бинният. Пәйгамбәрбез әйтә: иннамал аъмалу бинният ва иннама ликулли имриин ма нава. Һәр бер гамәл нияткә карап бәяләнә. Һәм һәр кеше ниятенә карап я савап ала, яки гөнаһ ала. Ягъни гамәлләр нияткә карап бәяләнә диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Без әйттек, ихлас ул шушы нияткә бәйле. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Аллаһ Тәгалә әйтте ди, ягъни кутси хадис, Аллаһ Тәгалә әйтте ди, мин бай дип әйтә. Тиңдәшләрдән мин бай ди. Кемдәген кем башкалар өчен гамәл кылса ди, ягъни Аллаһка тиешле булган гамәлне, Аллаһ ризалыгы өчен генә тиешле булган гамәлне башкалар өчен кылса, мин аларны калдырам ди. Икенче бер риваятта килә, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Барыгыз, алардан алыгыз үзегезнең гамәлләрегезне" дип әйтә. Ягъни гамәлләрегез өчен савапны алардан алыгыз. Сез бит алар өчен эшләдегез, Аллаһ ризалыгы өчен түгел. Башкалар өчен эшләдегез. Барыгыз, алар сезгә әҗр савап бирсеннәр ди. Ягъни әгәр дә кеше Аллаһ ризалыгы өчен, ягъни дин гамәлләрен, гыйбадәтләрен Аллаһ ризалыгы өчен генә эшләнергә тиешле булган гамәлне башкалар өчен эшләсә, Аллаһ Тәгалә аны кабул итми. Икенче бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Аллаһ Тәгалә сезнең сүрәтләрегезгә, сезнең малларыгызга карамый, ләкин сезнең күңелләрегезгә һәм гамәлләрегезгә карый ди. Ягъни тышкы кыяфәт, мал, без аңар игътибар итәбез. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә игътибар итә күңелгә һәм гамәлгә. Шуңа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям иртә һәм кич әйтә иде, дуга кыла иде. Пәйгамбәрбез әйтә: "Асбахна ала фитратил ислам." Без иртә белән тордык ислам фитратында. Ва ала калиматат ихлас. Ихлас калимасына. Ягъни ла илаха илляллаһ калимасы. Ва ала дини набийина Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Мухаммад пәйгамбәрнең динендә
وعلى ملة أبيه وعلى ملة إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Һәм Ибраһим алейхиссаламның милләтендә ул туры юлда булды, мусульман булды һәм мөшрикләрдән булмады дип әйтә. Ягъни пәйгамбәребез шушы зикрне иртә белән әйтә иде. Һәм кичен әйтә иде, ягъни иртәнге намаздан соң кояш чыкканча хәлек иртәнге зикр әйтелә. Икенде намазыннан соң кояш байыганча хәлек кичке зикрләр әйтелә. Шушы зикрләрнең берсе уже иман кәлимәсен әйтү. Ягъни ихлас кәлимәсе белән ихласта булдык дип иqrar кылу. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шуларны куллана иде.